Бар кешеләр өчен Аллаһыдан сөенечле хәбәр. Бер тәкъва кеше дә юк, бер генә дә. Барысы да Аллаһыдан читләштеләр һәм аңа яраксыз булдылар. Барысы да гөнаһ кылдылар, ди Аллаһы үзенең сүзендә. Гөнаһ өчен әҗир үлем, ягъни мәңгелек тамук, диде Аллаһы кешеләргә. Гөнаһлы бер генә кеше дә изге Аллаһы янында оҗмахта була алмаячак. Саваплар да, изге эшләр дә, намазлар да, хайван корбаннарының каннары да, гөнаһларны бер нәрсә дә юа да, бетерә дә алмый. Яхшы кешеләр дә, начарлары да, дин тотучылар да, дин тотмаучылар да, бар кешеләр дә гөнаһлары аркасында мәңгелек тамукка китәргә тиешләр. Ләкин Аллаһы кешеләрнең мәңгелек һәлакәткә китүләрен теләми. Шуңа күрә ул бар кешеләргә дә гөнаһларын калдырып тәүбә итәргә һәм үзе күктән җибәргән Корбан бәрәне Гыйса Мәсих аша мәрхәмәтен кабул итәргә чакыра. Чөнки Аллаһы кешеләрнең гөнаһларын Гыйса Мәсих өстенә салды һәм аны үлемгә тапшырды. Безнең җинаятләр өчен Гыйса Мәсих үлем хакы түләде. Ышанучыларны аклау өчен 3нче көнне Аллаһы Гыйсаны үледән терелтте. Шушы сөенечле хәбәргә чын күңелдән ышанып Аллаһыга борылучыларның гөнаһлары кичерелә һәм аларга мәңгелек тормыш бүләк ителә дип вәгъдә итә Аллаһы үзенең сүзендә. Аллаһының кичерүе бары Гыйса кылган эш хакына гына. Ул кешеләрне гөнаһларыннан һәм мәңгелек тамуктан коткаручы бердән-бер изге һәм гөнаһсыз зат. Мәрхәмәт капкасы Гыйса. Аның аша кирегез һәм соң булганчы Аллаһының мәңгелек тормыш бүләген кабул итегез. Аллаһының сүзләрен, Инҗилне көн сайын укып, фикерләү рәвешегезне яңартыгыз. Раббының коткаруы сезгә һәм якыннарыгызга килсен. Амин.